чираттагы кытлау сәләме Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Татар Сайман авылында гомер кичерүче милләттәшебез Бибарсова Алия Харис кызы хөрмәтенә ашар. Бүген ул үзенең 60 яшьлек матур юбилеен каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән Мәскәү шәһәреннән кызы Әлфия гаиләсе белән, Ульяновсктан улы Азат, сеңлесе Руниса, Талгат, Мәскәүдән племянницалары Венера гаиләсе белән, Ульяновскидан Алсу гаиләсе белән, Мәскәүдән Эльвира гаиләсе белән кытлыйлар. Әниебез безнең бик тырыш, гадел, акыллы хатын-кыз. Рухи яктан аңа һаман бары 30 яшь кенә сыман. Без анарга шатланышып кунакка кайтабыз, ул безне бәхеткә тулып каршы ала. Күп җирләре авыраса да, ул гомердә дә уфтанып йөрми. Гел бөтен авырлыкны юморга, көлкегә тартып яши. Аныклары янында ул чабып та, сикереп тә йөри. Хәтта качыштан уйнап, табын астына да качып, рәхәтләнеп уйный алар белән. Артык аларны истен куеп, ни теләгәннәрен, ни сораганнарын үтәргә дә тырыша. Ул бит безнең гомер буе үзе кунаклар сыйлый. Бүген менә тыныч кына бер ял итәргә уйлый. Аның тәмле ризыкларын бик күпләр авыз итә. Кунакчыл булганы өчен рәхмәтен әйтеп китә. Бер дә тик тора белми ул, бакча эшен ярата, чәчәкләре тирә-юньгә гел матурлык тарата. Балалар дип яшәни, кызганмыйча бар кешен. Бөтен куйган хезмәтләре без һәм гаиләсе өчен. Авырмыйча, кайгыртмыйча, мәңге яшь булып яшә. Син безгә һәр вакыт кирәк, бул һәр вакыт янәшә. Кадерле апам, менә синең матур юбилейлы туган көнең. Уянып күзләрең ачкач, бу дөньяга шөкер кылгансыңдыр. Чөнки зарланыр өчен мөмкинлегең һәм сәбәпләрең дә юк. Аллага шөкер. Якыныбыз безнең. Йөрәк түребездә сиңа карата булган җылылык бүгенге салкын кыш иртәсен сиздермичә җылыткандыр дип өметләнәбез. Инде еракларда яшәсәк тә, без синең белән гел элемтәдә. Бүген дә менә бар эшләрне ташлап яннарыңа очар идек. Кышып алып, юбилеең белән кытлар идек. Теләкләре аның шул ук, саулык сиңа. Балаларыңның бәхетенә куанып, назына күмелеп, туганнарың барлыгын онытмыйча, яшә дә яшә әле. Рәхмәт сиңа, кайткан саен мул табын, тәмле ризыклар пешереп, мунчалар ягып, бар кунакчыл ягыңны күрсәтеп каршы алганың өчен. Гомерләр бер генә бирелә. Шуңа күрәдер җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик дип җырлана җырларда. Апама 60 яшен дә тутырдык сиздермичә. Аны яшәтер идек без бер җил дә тидермичә. Үскәндә дә саклап кына яшәттеләр бит аны. Барыбыз да бер үк әти, әнинең каны. Апабыз диеп дәшәргә бәхетемә кешем бар. Бер туганнары булмаган адәмнәргә дөнья тар. Кадерлем, кытлыйбыз сине матур юбилей белән. Насип итсен яшәүләре алда бәхетләр белән. Хөрмәтле юбиляр, якыннарыгыз исеменнән матур кытлау сәламе белән бер рәттән җыр да юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син
Sin bar apam anda, sin barsın. Sin bar apam minim, sin barsın. Tuğan nigizimnin yaklap soyrar kuşu, gitmez kuşu minem küngüleminin. Abıylardan artık çiznem tigizinde, birsin Allah ömürlerini. Opam, opam, en keykirik opam, arada bir ev bulgansın. Tuğan yoktan жылы jiller ise, şul jillerini tüyüm koyta giten. Sin bar opam anda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Opam, opam, en keykirik opam, arada bir ev bulgansın. Tuğan yoktan жылы jiller ise, şul jillerini tüyüm koyta giten. Sin bar opam anda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Sin bar opam anda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın.